Әлеге котлау сәламебез шәхсән үзебез өчен ясала. Дөресрәге, гаиләбездә бүген олы тантана. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез Наилә Хаким кызы Гимаддинованың матур юбилее. Түгәрәк туган көне белән чын күңелдән котлап, аңа җылы теләкләребезне без, улы Илдар, килене Галия, оныклары Илсар һәм Ясмина, улы Рамил, килене Яна, оныгы Эмиль чик котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. Безнең котлауларга шулай ук кода-кодагыйлары да бик теләп кушылалар. Әнине котларга керешер алдыннан беренче сүзне үзем алыйм. Әйе, әни дип атыйсым килә мин. 8 ел элек бу йортка килен булып төшеп, мин үтә дә җылы күңелле, ылы йөрәкле кешене әни дип атый башладым. Минем өчен ул беренче сердәшем дә, дустым да, мине аңлаган, кирәк вакытта яклаган, тыңлаган, дөрес юлга да салган бик якын кешемә әйләнде. Башлап аның гомер юлына күз салыйм. Туган авылы урта тирешкы булган юбилярыбыз күп балалы гаиләдә якты дөньяга аваз сала. Кечкенәдән үк бар эшкә дә чыныгып үскән кыз мәктәпне тәмамлап хезмәт юлын башлый. Бер эштән дә курыкмаган, булдырган кеше буларак, язмыш аңа Татарстан Республикасының Апастовы төбәгенең татар егете Ренат Агылям улы белән очрашып, күрше Үзбекистан Республикасына күчеп китәргә язган була. Яшь гаилә татулыкта һәм мәхәббәттә ике улларын, Илдар белән Рамилне, якты дөньяга тудыралар. Бик катлаулы, матди яктан авыр булган чорда ике баланы үстерер өчен төрле эшләрдә хезмәт куярга мәҗбүр була. Сәламәтлеген аямыйча химия заводында да, маляр буларак та ул эшләп килә. Ничек кенә матур булмасын чит җирләр, күңел барыбер дә туган якка тарта ди картлар. Өстәвенә, әти-әнисе дә өлкәнәеп килү сәбәпле, аларны карарга да кирәк икәнен аңлый әни. Шуннан туган авылларыннан өй сатып алып, бу гаилә янәдән тормыш кора башлый. Язмыш әнине бер төрле генә сынамый. Олы авырудан кинәт кенә тормыш иптәше үлеп китә. Балалар әтисез, әни парканатсыз кала. Сынмый да, сыгылмый да ул. Киресенчә, ике малайны үстерергә кирәк икәнен аңлап, тагы да нужа арбасына җигелеп эшли башлый. Филиалда да, колхозда да хезмәт куя. Ни әйтергә кирәк? Әнкәйнең хатирәләрен барлап сөйләгәнен тыңлыйм да таң калам. Малайларны тәрбияләү бик авыр иде ди ул. Көне белән кырыслык күрсәтеп, әтиләре урынына тал чыбыгы кулыма алам да, кичләрен үзләрен кызганып мендәрләр юешләтеп йылы идем ди. Тик уллары гына үсеп җитеп, аңа бүген зур рәхмәтләр укыйлар. Икесе дә алар ылыгаеп, югары белемле белгечләр булдылар. Илдар туган авылында гаиләсе белән яшәп 2 бала үстерә. Янгын сүндерү бүлегендә командир вазифасында эшләп килә. Рамил исә Тольятти шәһәрендә яшәп, тормыш иптәше Яна белән уллары Эмильне үстерәләр. Рамилебез хәрби хезмәткәр. Аның артында инде күп кайнар нокталар калды. Суриядә дә, Таджикистан, Украина җирләрендә барган бәрелештә дә катнашып, батырлык ордены белән бүләкләнде ул. Әнинең гомер юлында кылган изгелекләре дә аз булмады. Башлап балалар кечкенә вакытта әтисенең бер тума апасы Хакимә апа авырап куя. Аны түшәктә яткан кардәшен ул бер генә дә авырсынмыйча тәрбияли. Эштән өйгә, кечкенә балалар, ашы да, мал-туар, кыш-кырты, бакчасы да булгандыр аның. Өстәвенә, авылның башка ышында картайган әти-әнисе. Бер җирдән икенче җиргә ақталып, ышып йөреп, ул барысына да өлгергән. Авыр идеме дип сорыйсың да, ул булай дип җавап кайтара. Адам баласына үзе күтәрә алмаган сынауны Хак Тәгалә бирми ди. Әгәр сиңа бирелгән икән, димәк син аны җиңә аласың дияни. Тирәнтен сүзләр. Мин дә моның белән килешәм. Әни бүген дә ылы яшендә булуга карамастан тик тормый. Мәскәүдә хезмәт куеп матур яшәп килә. Анардан мин күп нәрсәгә өйрәнәм. Төшенке кәефеңне кешегә күрсәтмә. Кешеләр шатландырма ди ул. Тик артык бәхетең турында да кычкырма. Кешеләр көнләшүе бер генә дә яхшылык китермәс ди. Яшьләрчә заманага карап бик матур яши белгәнне сыкланам мин аңа. Әле яңа гына туган кызыбыз Ясминага бары 9 көн иде. Беренче тапкыр без эшкә чыгып киттек. Шул баланы авызына кабып үстерде. Бүген дә аларның арасында аеруча җылы мөнәсәбәт. Ясмина әбекәем диеп җаната. Көн сайын аңа сагынып шалтырата, хәлен белә. Кадерлебез, без яныбызда шундый шәфкатьле, ышанычлы, таянырлык кешебез булганга шиксез бәхетле. Дөньяның ваклыклары син янәшәдә булганда күренми дә кебек. Бәхетебезне арттырып, безне сөендереп,
Ümidimizni oqlab, yaxşılıqqa indab, töplük fikirlərin bilən sıqlandırıb yaşaysın. Aşıq yüzün, yağımlı buluğun bilən dostlarga, tuğanlarga da örnəksin. Kelaşəkdə də salamatlik, jan tanışlığı, yaڭadan yaڭa quvonishlar, mol turmush tiləymiz singə. Xuday qaygı hasratsiz günlər, uzun ömür nasib etsin. Biz seni bek yaratabız. İgilikning zo'r o'rnagi bo'lib, sen turasың әни turmushda. Әни deyib aytir kishi bo'lg'ash, rahmatli biz shusha yozmishqa. Әниләргә булган рәхмәт сүзен алмаштырмас һич бер бүләктә. Авырмыша, озак яшәни, балаларың шушы теләктә. Күпме еллар үткән, маңгайга сыр салып, ә күңелең һаман яшәле. Балаларыңа, оныкларыңа терәк булып, озак еллар әни яшә әле. Кадерле әни, сиңа дип алга таба матур җыр да сайладык. Кабул итеп ал әйдә. Бәхетләрің тулып ташкан зур хыяллар кырасың. Кадерләнем бер гомернең, елларның алтыны чагы. Матур тормыш куанычлар, теләп калабыз тагы. Кадерләнем бер гомернең, елларның алтыны чагы. Матур тормыш куанычлар, теләп калабыз тагы. Дусларың килгән котларга бөтен дөнья нур чәчә. Ак чәчәкләргә күмелеп бәхетле булып яшә. Кадерләнем бер гомернең, елларның алтыны чагы. Матур тормыш куанычлар, теләп калабыз тагы. Кадерләнем бер гомернең, елларның алтыны чагы. Матур тормыш куанычлар, теләп калабыз тагы. Җырлап биек кенә яшәгәннәр табып тумыштан, үз марадына ирешә хезмәт куеп тырышкан. Кадерләнем бер гомернең, елларның алтыны чагы. Матур тормыш куанычлар, теләп калабыз тагы. Кадерләнем бер гомернең, елларның алтыны чагы. Матур тормыш куанычлар, теләп калабыз тагы. Кадерләнем бер гомернең, елларның алтыны чагы. Матур тормыш куанычлар, теләп калабыз тагы. Кадерләнем бер гомернең, елларның алтыны чагы. Матур тормыш куанычлар, теләп калабыз тагы. Матур тормыш куанычлар, теләп калабыз тагы. Наилә Хаким кызы Гимаддинованы алга таба бергә эшләп килүче хезмәттәш дуслары, якыннары Равиля апа Ниметуллина, бер туган сеңлесе Руфия апа Арифуллина, сеңлесе Лола Кулева һәм барлык хезмәттәшләре дә котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген без кадерле дустыбыз, туганыбыз Наиләнең юбилеен ерак Мәскәүдә бергә каршылыйбыз. Синең саннарыңны атап та китәсе килми, чөнки хатын-кыз ничә яшендә дип үзен хис итә, шул кадәр аңа яшь тә диләр халык. Наиләбез турында күп җылы сүзләр сөйләргә була. Ул олы хәрефтән чын кеше. Үзенеке булмаса да якынына бирергә, хәле булмаса да ярдәм итәргә ашыгып тора. Аның белән эшләгән бар кызлар да тик җылы яктан гына мактап кына сөйли алалар. Пешекче буларак уңган куллы Наиләбез пөхтәлек ярата.
Тәмле иттереп пешергән ризыклар белән күпләгән авыру кешеләрне ашатып никадәр рәхмәт ишетә. Шушы рәхмәтләр аркасында аңа олуг әҗер-саваплар насыйп булсын. Бер генә дә безгә моңаерга бирми ул. Юк барны кайгырып утырмагыз әле ди. Хак Тәгалә үзе юлны баравырлыктан күрсәтә ди. Без дә аның сүзләренә ияләшеп киләбез. Тәвәккәл, гадел, гади, намуслы булуы өчен кирәк чакта юатыр сүзен, төпле киңәшен дә таба белгәне өчен рәхмәт укыйбыз. Алда да озак еллар бергәләп матур гына хезмәт итәргә язсын. Юбилеең белән дустыгыз кайнар котлыйбыз сине. Сәламәт бул, гомерең озын булсын. Балаларыңның игелекләрен күреп, киләчәктә бүгенгедәй кадерле булып, куанып яшәргә насыйп булсын сиңа. Кадерле кешебез, үзеңнең тирә-ягыңдагы кешеләргә шатлык өләшәсең. Олысына да, кечесенә дә син кешелекле һәм игелекле. Шуңа күрә дә үзең олы ихтирамга лаексың. Алдагы гомер юлларыңны сау-сәламәт, һәр вакыт шундый ук шибәр, киләш йөзле, һәр көнең шатлык, куаныч белән тулсын. Якын кешеләрең һәм туган томачаларың белән бәхетле көннәрдә үтәргә язсын. Юлдаш булып сиңа иң элек янәшәңдә барсын изгелек. Йөзләреңә чыккан бәхетең була күрсен бер гомерлек. Гомер юлың матур җырда итсен, өстәлеңдә сыйлар мулдан булсын. Тормыштагы кылган игелегең үзеңә зур бәхет булып кайтсын. Бездән теләк һәр чак якты сиңа. Шатлык кына наилә, гөр изге. Туганнарың белән гөр килешеп, сау-сәламәт яшә гомереңне. Кадерле Наилә Хәкимовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Кәефегезне бизәп, алдагы җырны да тыңларга чакырып калабыз. Кабул итеп ал әйдә. Шундый нәрсә бәхет кайгыдан тора. Яшь шатлыктан оча күңел, я сагышка батыра. Эх, дусларым, яшигәле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Дусларым, яшигәле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Тормыш бит ул шундый нәрсә, күрмәгәнне күрәсең. Яшәр өчен бу дөньяда утка суга керәсең. Эх, дусларым, яшигәле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Эх, дусларым, яшигәле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Тормыш бит ул шундый нәрсә, ямын тәмен белгенә. Бүгенге көн белән яшә, иртәгесен кем белә. Эх, дусларым, яшигәле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Дусларым, яшигәле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Кайгыларга